Бүген Ураза гайты көнне Зәйнең Ялчыгыл мәчетенә иртәдән халык агылды. Бәйрәм Коръән аятлары уку белән башланды. Мәчеттә кеше башка елларга караганда күбрәк. Килүчеләр бәйрәм вәгазын тыңлыйлар. Ураза гайты белән мөселманнарны район башлыгы да тәбрикләде. Разиф Кәримов районның төрле тармакларындагы эшчәнлегенә уңай бәя биреп, тыныч тормышлар теләде. Республика рәисе һәм Татарстан мөфтие котлауларын ирештерде. Бу көннәрдә инде Ураза гайты белән барлык җитәкчеләребез Зәй районның күп милләтле халкын кутладылар. Шул вакытта официаль телеграмма Камил хәзрәт Сәлигуллиннан да алдык. Үзебезнең президентыбыз, рәисебез Рөстәм Нургаевич Миңнехановтан Гайт намазы мәчетнең 2 катына да мөселманнар җыелып башкарылды. Гайткә килүче өлкәннәр арасында бәйрәмнең әһәмиятен белеп, намазга басучы балаларның булуы да матур күренеш. Бүген милләти белән килгән идем. Бүген мөселманнарның бигрәк тә зур көне. Миңа монда бигрәк тә ошый. Бу бәйрәмне алдан көтеп алдык. Һәрберебезгә ишәнлек, саулык телибез. Бу хөрмәт, байлык, дөньяда тынычлык. Дөньяда тыныч булсын, һәр вакытта тыныч яши, матур яши. Bütün халык үзенең дин, как говорится, тормышында булган bütün кайгы хәсрәтләрне, ниләрне унутып, үзенә күрә еллык грехларын дисәм инде бер икенче төрле әйткәндә төшереп, яңа күңелле, яңача тормыш эшләре белән башлап җибәрә. Бу көнне мәчет ишек алдында өстәлләр көйләнде. Мөселманнарны тәмле пылау, кайнар чәй белән сыйладылар. Мондый изге гамәл һәр гайт бәйрәме саен уздырыла. Ибрахим Исламов ел саен мәчет территориясендә 100 литрлык казан асып 330 кешелек бәйрәм пылавы әзерли. Нальем туда 6 килограмм масла. Потом 10 килограмм лук. 15 килограмм мяса. И 25 килограмм рис. И 4 килограмм нут. Морковь тоже 25 здесь доходит наравне. Даже можно больше. Ураза бәйрәме 3 көн дәвам итә. Гайт бәйрәме районыбыз авылларындагы мәчетләрдә дә матур итеп билгеләп үтелде. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.